الغني عن الشريك والوزير والمقدس عن الضد والند والشبيه والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والداعي إلى الله بإذنه والسراج المنير. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله تعالى әйтә Әгъраф сүрәсендә: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Ашагыз һәм эчегез һәм исраф кылмагыз, әрәм итмәгез, чөнки ул Аллаһ Тәгалә исраф кылучыларны, әрәм итүчеләрне сөйми, ягъни сөйми артыклык кылучыларны, чиктән узучыларны, хәләл әйбердә булсын яки харамнарда булсын, Аллаһ Тәгалә хәләл кылган әйберләрдә арттыруны, артыклыкны сөйми дигән. Ибн Габбас радиаллаһу анһу әйтә, шушы аятьнең мәгънәсе турында: Әхәлләллаһу әл-әклә вә-шурбә мә ләм якун сарафан әү махиләтән. Аллаһ Тәгалә хәләл кылды ашауны һәм эчүне, әгәр анда исраф булмаса, әрәм итү булмаса яки тәкәбберлек, артыклык кылып тәкәбберлек кылу булмаса, ди. Имам Дара-Кутныйда китерелә, Әнәс ибн Малик радаллаһу анһу әйтте, әйткән, әйтә: Каля Расулуллаһи саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Иннә минәс-сарафи ән тәкүлә мәштәһәйтә. Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте ди, исрафтан санала һәрбер теләгән әйбереңне ашау ди. Шуңа күрә дә аятьтә дә килә, хәдисләрдә дә иң беренче бу хәләл булган ашау, эчү турында килә. Һәм бу хәдистә инде һәрбер теләгән әйбереңне ашау да ул исраф, дип әйтте Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, ди. Исраф инде ул шулай иттереп урталыкны, урталык чиген узу, артыклык кылу, кайбер вакытта инде ул хәләл әйбердән харамга күчү, ягъни хәләл әйбер Кәсеп итәргә яки ашарга мөмкинчелеге була торып, хәләлне узып харамга күчү, яки киресенчә, яки хәләл булган әйберләрдә артыклык кылу, кирәгеннән арттырып җибәрү, күп сарыф кылу, әрәм итү, яки инде ашау турында әйтелә, Туйганнан соң да ашау, ди. Туйганнан соң да ашау, ул шулай ук исрафка керә. Аллаһ Тәгалә шулай ук Исраф, Исра сүрәсендә 27 нче аятьтә әйтә, Иннәл мубәддилинә кәну ихванә шәятин вә кәнә шәйтану ли раббихи кафура. Малларын туздыручылар, ягъни кирәксез юлга, хаксызга тотучылар, Малларын туздыручылар алар шайтаннарның туганнары булдылар. Ә шайтаннар алар Раббыларына көферлек кылдылар, кяфер булдылар, ди. Аллаһ Тәгалә шулай итеп, ягъни башка гөнаһлар турында әйтелми, ләкин Коръәндә шушы малны туздыру, исраф итү турында Аллаһ Тәгалә шайтаннар белән чагыштыра һәм шайтаннарның туганнары дип Әйтә, шушы гөнаһ турында, шушындый эш турында. Ягъни алар шайтаннарның, шайтаннарга охшаган, аларның туганнары кебек. Ә шайтан Раббысына көферлек кылды, ди. Ягъни шулай иттереп, малларны туздыру, әрәм итү, исраф итү, ул көферлеккә тиңлән, тиңләштерелә, тиң, шушы аятьләрдән аңлашылганча. Һәм бу сыйфат шайтаннарга хас, һәм андый кешеләр шайтаннар кебек, ди, шайтаннарның туганы, ди. Ибн Габбас радиаллаһу анһу әйтә, шушы аятьтәге мубәддирин, ягъни малны туздыручылар, ул, ди, хаксызга малларны тоту, ди. Ягъни тиешен, тиеш булмаган җирләргә яки тиешеннән артыгын, тиеш булган җир булса да. Яки башка галимнәр әйткән, Катада әйтә, Ән-нәфәкату фи мәгъсиятиллаһи вә фи гайрил хакки вәл фәсади. Ул шулай ук малны туздыру, мубәззириннәр, алар малларын гөнаһ эшләргә тотучылар яки хакы, хаксызга малларын туздыручылар яки бозыклыкка, гөнаһ эшләргә тотучылар дигән. Аларның инде шайтаннарның туганнары булу, малларын. туздыручылар, галимнәр әйткәнчә, шайтаннарның туганнары дип әйтелә, алар инде шушы шайтаннарга ияргәннәре өчен, чөнки бу ди, исраф итү, әрәм итү бу шайтаннарның сыйфаты. Һәм бу эштә алар шайтаннарга иярәләр, шайтаннар юлыннан баралар. Икенче төрле мәгънәсе инде, алар, ягъни шушы эшләре аркасында шайтаннарның туганы дигән сүз, ул шулай ук җәһәннәмдә алар шайтаннар белән бергә булырлар, малларын исраф итүчеләр, малларын туздыручылар дигән. Ягъни бу харам эшкә генә түгел, хәтта хәләл юл булса да, чиктән узып, малны әрәм итү, исраф итү, ул шушы ук төркемгә керә. Хәләлдәме ул, харамдамы, малны исраф итү, туздыру бер тигез. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә үзенең нигъмәтләре турында кешеләргә биргән, Суммә ләтусъәлүннә яумәизин ганин нәгыйм. Һәм алар һәм сез, ди, соралырсыз ул көнне, ягъни кыямәт көнендә нигъмәтләр турында, ягъни һәрбер бирелгән нигъмәт турында адәм баласыннан соралачак, һәм инде хәдисләрдә дә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, хәтта эчкән салкын, ягъни эсседә инде сусап, эчкән су турында да кыямәт көнендә соралачак дигән. Ягъни гөнаһлар өчен генә түгел, ә шушы бирелгән нигъмәтләр өчен дә Аллаһ Тәгалә сораячак. Һәм шушы аятьтә, Коръән аятендә бу турыда әйтелгән. Җәбир ибн Габдулла радаллаһу анһу әйтә, Җәбир, Җәбир ибн Габдулла радаллаһу анһу әйтә, әкәлә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм ва Әбу Бәкр ва Умар рутабан ва шарибу ма'ан фақала Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәза минән нәгыйм аллази тусалуна анһу. Шушы аятка бәйле рәвештә, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Әбү Бәкер һәм Гомәр утырып ашаганнар иде, ди, хөрмәне, ягъни яшь, яңа өлгергән хөрмәне һәм су эчтеләр. Шуннан соң Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Һәзә минән нәгыйм, ди. Аятьтә нәгыйм дип килә, ягъни нигъмәтләр, нигъмәтнең нигъмәте кебек инде. Нигъмәтләр дип килә. Менә бу ди, нәгыйм ди, шушы сорала торган, шул шушы әйберләр турында соралырсыз дигән, ягъни хөрмә булсын яки су булсын, чөнки бит инде аларның башка ашар ризыклары булмаган гадәттә, Мәдинәдә вакытта күпчелек төп ризыклары инде хөрмә һәм хөрмә ашап су эчкәннәр. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Шушы инде ул нәгыйм дигән, шуның турында соралачаксыз дигән. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрнең һәрберсе турында соралачак кыямәт көнендә һәрбер кеше һәм аларны исраф итү, чиктән узып, артык тоту яки туздыру, хәтта хәләл әйберләрне дә ярамый, хәтта туйганнан соң ашау турында да. Мәгәр инде ашау мәсьәләсендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, ике очракта гына инде Туйсаң да ашау ярый дигән, ул инде гаеттә, гаетләрдә, ягъни ике бәйрәмдә һәм инде әгәр кунак килсә дигән, кунак инде оялса ашарга, аны сыйлар өчен, кыстар өчен аның белән бергә ашау яки кунакка баргач дигән, кунак булганда инде кыстаганда туйсаң да инде ашау рөхсәт ителә дигән хәдис китерелә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Әбу Дарда радиаллаһу анһу китерә бу хәдисне, Калә ди, мин фикъһи раҗули касдуху фи мәгыйшәтихи. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, ир кешенең дигән, кешенең фикъһыннан, ягъни шәригатьне аңлап белүеннән, динне аңлавыннан ди, аның тормышында Икътисадлы булу. Фасбуху фи мәгыйшәтихи, ягъни икътисадлы булу, экономный инде урысча әйткәндә. Бу инде тормышта әйберләрне кадерләү, аның кадерен белү дип әйтәбез инде без татарча әйткәндә. Әйберләрне кадерләү, кадерләп тоту ул кешенең динне аңлавы билгесе булып тора. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәнчә. Хәзер инде иркенлек тормышы булгач, кайберәүләр әйтергә ярата, кеше әйберләрен кадерләп тотса, саклап тотса, саран дип. Ләкин саранлык бит анысы аның башка әйбер. Бу саранлык түгел, ә икътисад дип атала. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, ягъни дөньялар үзгәрсә дә, кешеләр үзгәрсә дә, безнең шәригать, дин үзгәрми. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән икән, тормышында кеше әйберләрне кадерләп тота икән, икътисадлы икән, ягъни экономный, булган әйбернең кадерен белә, әрәм итми икән, бу шәригать кушкан эш һәм бу кешенең динне аңлавын, факих булуын белгертә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәнчә. Башка кешеләр инде аны үзләре әрәм итүчеләр, андый кешене инде саран дип, ягъни акны кара, уңны сулга әйләндерә торган заман кешеләре булганга күрә, бу шулай яхшылыкны яман итеп, яманлыкны яхшы итеп күрә торган заманда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәнчә, ул динебез, шәригатебез үзгәрми. Тормышында кеше әйберләрен кадерләп, саклап тота икән, бу шәригатебез боерган, кушкан эш һәм бу мактаулы эш. Ибн Мәсгуд радиллаһу анһу әйтә, Каля Расулуллаһи саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Мә галә мән иктасада. Бу инде иркен тормыш заманы турында теге ачлык бөтен илгә, халыкка килгән корылык яки ачлык заманы турында түгел, ә гадәти хәлдә инде турында әйтелә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Мә галә мән иктасада. Кем икътисадлы булса, ягъни инде әйберләрен Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне кадерләп тотса, саклап тотса, ул гәл булмас ди, ягъни ул ач ялангач булмас ди. Ягъни әйберләрен икътисад белән кадерләп, әрәм итмичә тотучы кеше берничек тә ач ялангач булмас, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән. Шуңа күрә дә иркенлек заманында сәламәт кешенең инде ул ач яки ялангач булуы, шулай иттереп, аның булган малын, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне тота белмәвенең бер билгесе булып тора, шушы хәдистән аңлашылганча. Шулай ук икътисадлы булу, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрнең кадерен белү, аларны саклап тоту ул дошманнарны җиңүгә дә бер сәбәп. Аятьтә әйтелгәнчә, Әл-Имран сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма кана каулахум илля ан калу раббана игъфир лана зунубана ва исрафана фи амрина ва саббит акдамана вансурна галал каумил кафирин". Кяферләргә каршы сугыш алдыннан, сугыш кырында алар әйтерләр ди, ягъни Аллаһ Тәгаләнең инде мөэмин бәндәләре, Аллаһ юлында йөрүчеләр. Аларның сүзләре булыр, ягъни дога кылырлар ди, алар әйтерләр сугыш алдыннан, Эй Раббыбыз, безгә гөнаһларыбызны гафу кыл һәм безнең эшләребездә булган Исрафларны, ягъни чиктән узуларыбызны, артыклыкларыбызны гафу кыл һәм безнең аякларыбызны ныгыт һәм безне кяфер кавемнәр өстенә безгә җиңү җибәр, дип әйтерләр, ди. Һәм бу аятьтә аңлашылганча, дога кылу дошманнарны җиңер алдыннан аяклар ныклы булсын өчен, көчле булсын өчен сугыш кырында ул алар әйтерләр, ди, ягъни Аллаһ Тәгаләдән сорарлар, дога кылырлар, безнең гөнаһларыбызны гафу кыл дип, ягъни ихластан, һәм дә безнең эшләребездә булган эшләрдә бөтен әйбердә, ягъни шушы ашау-эчү ризыктан башлап инде гөнаһ, савап эшләрдә һәм башкаларда, ягъни һәрбер эшебездә булган исрафны, ягъни чиктән узуларыбызны, әрәм итүләребезне, исраф итүләребезне Алда әйтелгән харамга кереп яки киресенчә хәләлне чиктән узып артыклык кылып яки ашау-эчүдә булган артыклыкларны шушы гөнаһларыбызны гафу кыл һәм безнең аякларыбызны ныгыт дигән. Ягъни исраф кылган өчен исрафлардан саклану Аллаһ Тәгаләдән Тәүбә кылып, гафу итүен сорау, ул аякларының ныклы булуына, көчле булуына һәм инде кяферләр, кяфер кавемнәргә не җиңү гә бер сәбәп булып тора, шушы аятьтән аңлашылганча. Инде Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да туры юлдан баруыбызны насыйп кылсын. Аллаһ Тәгалә шушы аятьләрдә өйрәткәнчә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм кушканча, кушканнарын үтәргә, тыйганнарыннан тыелырга насыйп кылсын һәм дә инде Исраф иткәннәребезне Аллаһ Тәгалә гафу кылсын һәм безне сакласа иде, һәм һәрбер эшебездә, дөнья тереклегендә, мәгыйшәттә булсын, гыйбадәттә булсын, хәләл-хәрам әйберләрдә булсын, гаиләбездә булсын, исраф кылудан Аллаһ Тәгалә безне сакласа иде, һәм дә инде икътисадлы, әрәм итми торган, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне. Кадерен белүчеләрдән булуларыбызны үзебезгә, гаиләләребезгә, балаларыбызга шулай итеп тәрбия кылуларыбызны Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да насыйп кылып, үзенең ризалыгына ирешүләребезне насыйп кылса иде. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون.